Таныш булмаган сүзләр запасын тулыландырабыз. Чираттагысы body flex. Body булгач тән белән бәйле сүз. Ягъни Флексы нәрсә икән? body flex шул ук гимнастика дигән аңлата. Flex ул Аңлашылды, белмисең. Бу гимнастика төрләре гөмбә кебек үсә. Бәлки кышы шулай яңгырлы булгангадыр. Чираттагысы body flex дигәне белән танышыйк. Улыбаемся, ложницу расставляем. Резкий вдох. Надула. Сдувайся. Еще до конца ниже. Носом вдох. Выдох. Еще носом вдох. Выдыхай. Умничка. Последний вдох. И выдыхай. Дөрес итеп сула һәм Издән ябыгырсың. Бу сүзләргә ышаныргамы, юкмы, мифмы, чын барлыкмы? Бу турыда безгә тренер Алия сөйләр. Сәлам, Алия. Сәлам. Чынлап та, шулай итеп фигураны үзгәртеп була дигән сүзләр дөресме ул? Да, это правда, потому что... Әйе, бу дөрес. Сулыш гимнастикасы ясаганда без күп итеп кислород алабыз, ә ул май күзәнәкләрен бүлгәли. Без диафрагма белән сулыйбыз. Башкача аны эш белән сулау дип тә атыйлар. Сулыш гимнастикасын ясаганнан соң метаболизм яхшыра, баш авыртулары бетә. Аш кайнату процессы тизәя. Йокысызлыктан интегүчеләр бу проблемалар турында оныта. Күрем вакытындагы авыртулар да бетә. Бу бит гәүдәңне җыйнакландыру. Тиренең төсе үзгәрә, мускуллар тонуска килә. У всех моих клиентов реально... Әлеге күнегүләрне эшләп, һәр кеше яхшы күрсәткечләргә ирешә. 6-7 ай шөгыльләнгәннән соң 54-нче үлчәмле кием кигән кешеләр 44-нче үлчәмгә күчә. Ябык кызлар әлеге гимнастика белән организмдагы артык суны чыгара. Шишенгәнлек бетә, лимфа йөреше яхшыра. Ә инде артык килограммнары булган хатын-кызлар әлеге күнегүләр ярдәмендә бик яхшы нәтиҗәләргә ирешә ала. Bu spor gimnastikasını bik ошый. Çünkü minkel ayak üstünde işleyim. Ayaklarım biraz ağırdan. Lekin bu gimnastik bilen şug'ullanganda endi bu organizm bo'yicha dürüs yugurib boshlaydi. Ukkalar ko'proq suviy boshlaydi. Shunga ko'p energiya borliqqa keladi. Результат у меня очень хороший. По всем объемам я уже 44 сантиметра, 9 килограмм скинула. Первый результат уже можно... Яхшы нәтиҗәләрне беренче атнада ук күреп була. Лимфа йөреше яхшыргач, сыекча да организмда тоткарланып тормый. Атна дигәндә 1-1,5 килога ябыгып була. Билдән 2 сантиметр китәчәк. Һәр көнне шөгыльләнергә кирәк. Яки 1 ай ярым сулыйсың, аннан 2 атна ял итәсең. Организм бер төрлегә тиз ияләшә. Шуңа күрә сулау төрен алыштырырга кирәк. Начинаем дышать, и результат пойдет дальше. Мондый күнегүләрне эшләгәндә диета кирәкме? Нам нужно питаться, но есть правило, что мы питаемся как здоровый человек. Ашыйсы килә икән, ашарга кирәк. Әмма күбенгәнче түгел. Ашыйсы килүен бастыңмы? Тукта. Көненә 3-4 тапкыр менә шулай тәмләп ашап шөгыльләнгәндә, сулыш гимнастикасы яхшы күрсәткечләр бирә. А для всех новичков я рекомендую начать... Безне әле яңа гына карый башлап, дөрес итеп сулап ябыгырга теләүчеләргә мин 2-6 гимнастикасыннан башларга киңәш итәм. Безгә борын аша сулап, эчкә максималь һава тутырырга кирәк. 6-га кадәр санап, авыз аша чыгарабыз. Менә шулай. Выдох через рот. Вдох. Выдох. Выдох. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Таким образом мы... Була эшләгәндә, без эчтәге аркылы мускулларны тәртипкә китерәбез. Шуңа күрә безнең кәеф күтәренке. Без артык майларыбызны өреп чыгарабыз.